Яшь әниләргә, яшь бала белән әниләргә шундый төр чыкты безнең. 3 яшь тулмаган балаларга 3 ай буе 5 мең сум матди ярдәм түләү. Кемнәргә тиеш бу? Бу тиеш кемнәрнең ана капиталына хокукы бар һәм булган. То есть менә ана капиталы элек тотып бетергән кешеләргә дә тия бу акча. Кемнәр ана капиталы әле акчасы тиелмәгән һәм кемнәр ана капиталын әле оформлять итмәгән. Аларга бөтенесенә тиеш. Кемгә тимәй? Кемнәрнең ана капиталына хокукы юк. Мисал өчен, бер бала яңа елга хәтле туган, мен 2020 елга хәтле бер генә бала, аңа, кызганычка каршы, ана капиталы тиеш түгел. Шулай булгач, 5000гә дә заявление да, 5000 бу түләүләр алырга да гариза язуның файдасы юк. Беренче бала яңа елдан соң туа икән, уже быел үзгәрешләр керде, ана капиталы уже беренче балага тиеш. Именно 1 январь 2020 елдан соң туса, 466 мең түләнә, сертификатка ия булалар. Икенче бала туа икән яңа елдан соң, уже 616 мең, тагын 150 мең өстәлә. 616 меңлек сертификатка ия була. Әйтеп китәсем килә, безнең әниләр инде бу эшкә тиз арада кереп киттеләр. Безнең районда чама белән где-то 150-200 кешесе менә хокукы бар. Мин чама белән дип әйтәм, потому что без төгәл генә ачыклап бетерә алмадык. Кеше Чаллыда да сертификат ала, Актанышта да ала, бәбәйләр Чаллыда да туа, бүтән районнарда да, шуңа инде төп-төгәл менә шул ачыклык кертелмәде, но 200дән дә артык түгел дип беләбез. Инде бүгенге көндә 100дән артык гариза керде әниләрдән 5000гә. 5000 айлык түләүләрне кертергә. Менә булган хаталарны да әйтеп китәсе килә. Бу типовой хаталар. Менә шуларны перечислять итәм. Әниләр карыйдыр, мин аңларлар дип уйлыйм. Иң күп булып кергән хаталар: әтиләр гариза яза. Менә хатыннарны ярдәм итәсе. Ярдәм итәсе киләдер. Әти исеменнән керә. Ана капитал сертификатына әйдә булгач, ана капиталына бу әйдә булгач инде, гариза только әни исеменнән керергә тиеш. Аннан соң инде балага 3 яшь тулып киткән, менә байтак кына. Инде 3 яшь тулганны чамалап була, 31 мартка хәтле. 31 мартка кадәр 3 яшь тула икән, гариза язуның файдасы юк. Апрельдә туа икән, бер айлык тиеш. Майда туа икән, 2 айга. 3 яшь, майда 3 яшь тула икән, 2 айлык түләү. Ә 3 яшь июньдә тула икән, бу 3 айлык түләүләрен бөтен көе алып була. Аннан соң бала, менә бала 3 яшен әйттек. Расчетный счетны дөрес күрсәтмиләр. Ул инде 20 санлы урын игътибар белән язып бетермиләр яки тегеннән-моннан алынган сан белән кул астында все-таки банк справкасы булса әйбәт. Алар инде бу ана капиталын оформить иткәндә, распоряжениегә җибәргәндә аларның бу справкалары бар иде. Шул справканы табып, игътибар белән дөрес итеп язуыгыз, язырга кирәк. Ирнең счетын күрсәтәләр. Инде шалтырата башлыйбыз. Менә инде байтак кеше четвергтән бирле шалтыратып утырабыз бүгенге көндә. Минем банкка барырга мөмкинлек юк. Шуңа ирнекен дип, но дөрес аңлагыз. Банкта, например, Абзалова дип килә икән, ә счет Абзалов тора икән, банк кире кайтара. Безнең без монда яхшы, без сезне дөрес аңлыйбыз дип, без монда әйберне үпкәләмибез. Бу хата однозначно. Хата булып тора. И заявление, отказ, кире заявление, гариза кире кайтарылачак. Аннан соң инде исем, фамилия, отчестволар дөрес түгел, балалар дөрес тутырылмаган, балаларның туган көннәре дөрес тутырылмаган. Инде тоже әйтәм әйт. Әйтәсе килә, ирләр язганда, обычно ирләр язса, менә шул балаларның туган көннәрен дөрес язмыйлар. Хокуклары юк. Бу 5000гә әйтеп киттем. Яңа елга хәтле туган. 1 январь 2020 елга хәтле туган бер бала гына икән, кызганычка каршы, хокуклары юк боларга, гаризага отказ чыгачак. Аннан соң инде счет урынына карта номерын язалар. Менә шул игътибар булсыннар иде, анда справкада ике менә шундый 20 санлы урын бар, өч даже. Бу Корсчет белән өстәгесе һәм аста бар. Менә шуны 408 дигән санга башланганны язсагыз иде. Расчетный счет физлицоның 408 дән башлана дип беләм инде. Өстәге саннар, корсчетлар ниләр язылырга тиеш түгел. Һәм банковский реквизит. Опять-таки, расчетный счетны беләләр. Калган банк данныйларын интернеттан алалар да, и хата китә. Без моны үткәрә алмыйбыз, шуңа гаризага отказ язабыз. Ана капиталы оформить ителмәгән әле, әниләр әле капитал сертификатны оформить итмәгәннәр, ә уже заявление кергән. Опять-таки без башта сертификат оформить итәргә тиеш. Шуннан соң гына шушы 5000 гаризага, 5000 түләүгә гаризаны кабул итәбез. Шушы көннәрдә без бик актив шалтырата башладык. Менә шундый 35 кеше керде. Менә бүгенге көндә практически сертификаты юк, ә гариза кергән. Әниләр яшь булу сәбәпле компьютер белән эшли беләләр, инде бик актив безгә данныйларын җибәрәләр. Шулай да әле ана капиталына сертификатын оформить итәргә данный җибәрмәгән кешеләр бар. Әле кабат-кабат шалтыратабыз. 3711 телефоны аша чыгалар. Шундый пропущенный бар икән, пожалуйста, безгә отзовитесь. Без инде минут саен шалтыратып тора алмыйбыз. 317 телефон, 31711 телефон аша сезгә чыкканнар икән, пожалуйста, кире чыгыгыз, значит, сезнең ниндидер хата бар. Аннан соң әйтеп китәсем килә инде. Мондый коронавирус инфекция вакытында үзегез беләсез, пенсионный фондка без бөтен җирдә, ну, пенсионный фонд кына түгел, һәрхәлдә андый җәмәгать урыннарында йөрергә кирәкми. Шуның өчен без инде ана капиталын сертификатын оформить итәр өчен үзебез менә шул бу теге алдагы минем дәвам инде. Сезгә шалтыратабыз, сездән данные сорыйбыз. Без сорыйбыз. Әнисенең паспортын, беренче бите һәм прописка өлеше, һәм балаларның туу турында таныклыклары, һәм СНИЛС. Менә ике бала икән, ике баласының һәм әнисенең СНИЛС. Менә бөтен әни һәм балаларның СНИЛСлары кирәк була, һәм әнинең һәм баланың документлары инде бу туу турында таныклык һәм паспорт. Менә шундый чакта без уже сезгә, сезне пенсионная китермичә дә, без гаризаларны, сертификатны уже оформлять итә башлыйбыз. Электрон адресын да әйтеп китәм сразу. 040 0101 собачка 013 точка pfr точка ru. Без менә шул 317 31711 телефоны аша сезгә шалтыратсалар, менә шу электрон адреска менә шу документларны җибәреп, ана капитал сертификатка без сезгә тиз арада эшләп бирәбез.